Татарстан Волскил шаукымына кіріп барғанда Рөстәм Миннеханов республика матбугаты мөхәррирләренә зур интервью бирде. Бу очрашуда аның искиткеч ачыклыгы һәм ихласлыгы чагылды. Әйтерсең, президентка бернинди кыен сорауда юк. Ул кайсы өлкәне алма, сәясәт, икътисад, социаль тормыш булсынмы, һәммәсен тирәнтен белүен күрсәтте. Интервью куелган һәр үрнең алыначагын, бурычларның үтәләчәгендә шик калдырмады. Республикада башкарылган зур эшләр татарстанлылар һәм аларның тормыш яшәешен яхшырту өчен икәнлеге ачык күренде. Хәер, үзегез бәя бирә аласыз. Без ул әңгәмәнең кайбер өлешләрен сезгә тәкъдим итәбез. Добрый день, уважаемые коллеги, друзья. Республикада узатырган чираттагы җаваплы халыкара вакыйга бу очрашуга үзгә бер җылылык өстәде. Шулай да төп сүз республикада көндәлек тормыш, татарстанлыларның яшәү-яшәеше, тормыш сыйфатын яхшырту өчен бүген хәл итәргә кирәк мәсьәләләр турында барды. Кеше үзгәрешләрне ишектән чыгышка сизәргә тиеш, диде Рөстәм Миннеханов. Наши граждане, в первую очередь, они выходят и двор. Когда у тебя на дворе некуда ребенку или взрослому человеку присесть там, это, конечно, неприятно. Моңарчы республика буенча 328 җәмәгать урыны төзекләндерелә. Парк, сквер, яр буйлары, чират ишек алларына республика 3 еллык зур һәм кыйммәтле программа башлауын хәбәр итте президент. Моның өчен 50 миллиард сум акча тотылачак. Сейчас идет большая работа. Мы проводим инвентаризацию до 15 августа. Мы будем иметь паспорт каждого двора республики. Мы сейчас уже, Единая Россия занимается, муниципалитеты, идет обсуждение с гражданами, в какой форме и что бы они хотели видеть. И в ближайшее время мы должны принять 3-летнюю программу, мы хотим за 3 года эту задачу решить. Это очень большая программа, очень дорогостоящая, но я считаю, что сегодня мы эту задачу можем решить для республики. Это подъемно, но и это будет заметно каждому гражданину, жителю нашей республики. Казанда гына түгел, ишек аллары башка шәһәр районнарда да сокландыргыч булсын. Андыйлар хәзер үк бар. Менә монысы әлбәттә төзекләндерелгән. Монысы Түбән Кама үрнәге. Бу кадрларда казанныкылар. Мы это озвучим. Мы скажем, какой двор, в каком году мы сделаем. Татарстан алынган тагын бер мөһим социаль проект, ул ерак авылларга мобиль сырхауханәләр җибәрү. Сельский житель, пока у него какая-то проблема, он уже не свалился, он в больницу не идет. У него времени, у него здесь корова, здесь огород, здесь там дрова надо готовить. Не получается. И ментально у него такая. Вот сейчас мы посмотрели некоторые регионы, передвижные поликлиники. Мы сделали расчет, сколько нам нужно этих передвижных больших поликлиник. То есть это автопоезд, где есть полная диспансеризация людей. Чтобы каждый год мы полностью все населенные пункты, куда они могли бы в город поехать, в райцентр, но они не поедут. Хәзер 4 машина сатып алынган. Алар бу атнада Буа, Тәтеш районнарын иңләп чыкты инде. Тәтештәгесен президент үзе барып карады. Один комплекс уже я был в Тетюшах, посмотрел. Люди очередь стоят. Шушындый ук ачык карарларны бүген Россиядә торак төзелеш өлкәсендә дә көтәләр. Хәзер Татарстан гына 2 миллион 400 мең мәйданда фатирлар төзи. Бурыч 3 миллион 600 мең итү. Шул ук вакытта узган елдан 16 мең квартир сатылмыйча кала. Первая ипотека должна быть доступная. Мы говорим о тех гражданах, кому нужно жилье. Это молодые граждане, которые хотят рожать детей, или те граждане, у кого жилье небольшое, им надо расширяться. Сегодняшняя ставка ипотеки непосильна для молодой семьи. Это не должно быть более 5%. Һәр карарны кабул иткәндә алга карап эш итәргә чакыра президент. Әйтик, хәзер Россиядә юллар буенча сорау тора. Булганнарын ремонтларгамы, әллә тиз йөрешле магистральләр салыргамы? Сегодня если посмотреть М7, она уже забита. Поэтому надо строить дорогу. Я думаю, может быть, даже автомобильную дорогу строить пораньше. У нас один мост через Волгу. Что это такое? Поэтому мост через Волгу, новая М7, она нужна. Второй ВСМ. ВСМ обязательно и в Питер, и в Казань, и дальше мы обязаны строить. Наша задача, чтобы страна изменилась, ее сделать мобильной. Мобильной она будет, когда ты сел в Казани и через 3,5 часа в Москве.
Россиянең кайбер төбәкләре берничә телдә белем бирүче мәктәпләр ача башлады. Татарстанда улар 6 булачак. Сегодня надо сделать такую систему, чтобы ты соответствовал федеральному стандарту, он не обсуждается. И в то же время усиленно мог дать родной язык, татарский, чувашский, башкирский, и дать иностранный язык. Это не просто на высоком качественном уровне. Очень активно эта тема ведется нашим первым президентом Митием Шариповичем. Очень много наработок. И сами комплексы, они с дошкольного образования должны быть, и сами школы, и преподавательский состав должен соответствовать. Шул ук вакытта туган телдәге басма матбугат китапларына бүген ничек популяр итәргә? Укучылар арасында аның дәрәҗәсен күтәрүне президент ничек күрә? Хәзер бит без китапхана эшлибез менә бу НКЦ инде. Анда ниндер яңа технологиялар, яңа күренешләр булачак, яңа специалистларны чакырачакбыз. Менә бу мәсьәләгә зур игътибар бирәчәкбез. Аннары соң мин уйлыйм, мәктәптә бу мәсьәләгә игътибар бирергә кирәк. Безнең бик күп әсәрләр, бик күренекле язучыларның әсәрләре бик кызык. Алар аны белми, аларга менә шуңа игътибар итегез, менә бик кызык бу. Наши писатели тоже сами они не активные. Как-то надо идти в школу, встречаться. Я не знаю, где они ходят. То есть их тоже надо изменить. Нет, я серьезно говорю. Вот у нас Шәриф Камалның дейінде, музейінде, андай мөмкинлек келіп туды. Менә монда мөмкинлек келіп туачак. Монда безнең тарафтан да эш җитми. Алар да ничектер шушы тормышка риза, үзгәрергә җыенмыйлар. Елның төп сәяси вакыйгасы журналистлар дәүләт советына сайлау белән кызыксынмыйча калмады. Президент ничек уйлый? Парламентка кемнәр килергә тиеш? Во-первых, парламент должен обновляться. Это не место, где ты пришел и всю жизнь там находишься. Парламент надо обновлять. Я не против молодых, но в парламент должны приходить люди уже с опытом, авторитетные. Августта Владимир Путинның хакимияткә килүенә 20 ел тулды. Ул безнең республикада еш була. Татарстан уздыра торган вакыйгалар ил башлыгы теләктәшлеге белән башкарыла. Аның җитәкчелегендә узган бу елларны Рөстәм Миңнеханов ничек бәяли? Человек, который очень много сделал, который изменил страну. Некоторым не нравится, что такой сильный лидер у нас, но нам это нравится, когда с нашей страной считаются и есть вот такое уважение. Это профессионал очень высокого уровня, очень доступный, но и в то же время человек такой железной воли. Сәрия Хабибуллина, Яңа